Менә үзебездән сорасак, нәрсә ул гравитация дип? Без гадәттә җавап бирәбез: гравитация ул безнең җисемнәрнең һәм барлык булган безнең тирәлектә булган предметларның җиргә тартылуы дип. Чыннан да, безнең күккә очып китмичә җиргә нык басып йөрүебез ул гравитациянең бер шагылышы булып тора. Ләкин гравитация моның белән генә чикләнми. Гравитация төшенчәсен 1660 елларда ук Ньютон дигән галим әйтә. Ул булайрак яңгырый. Нәрсә дияле ул? Хәзер аш. Гафу итегез, бераз каушыйм. Барлык җисемнәр, галәмдә булган барлык җисемнәр үзара тартылалар. Һәм бу галәмдә булган барлык җисемнәрнең үзара тартылу көче гравитация дип атала. Ягъни ул безнең җиргә тартылуыбыз гына түгел, безнең тирәлектә булган һәр ике җисем арасында булган тартылу көче. Ньютон әфәнде бу гравитация төшенчәсенә билгеләмә биреп кенә калмый, ул аның исәпләү формуласында безгә тәкъдим итә. Сез аны биредә күрә аласыз. F тигез була G тапкырланган m1, m2 һәм бүленгән r квадрат. Моны булай дип укырга була. Ике җисемнең түгел, ике җисем, теләсә кайсы ике җисем үзара аларның массаларына туры пропорциональ һәм алар арасындагы ераклыкка квадратына, гафу итегез, квадратына һәм алар арасында ераклыкның квадратына кире пропорциональ көч белән үзара тартылалар. Буны схема рәвешендә менә бу рәсемдә күрә аласыз. Ике җисем, бу җисемнең массасы бар, бу җисемнең массасы бар. Алар арасындагы ераклык һәм алар бер-берсенә F көче белән тартылалар. Формулада безгә билгеле булмаган бер сан бар. Ул G саны. G санын гравитация даимие яки гравитация константасы дип атыйлар. Аның мәгънәсен төшенер өчен без берәр килограммлы җисемне бер-берсеннән 1 метр ераклыкка куябыз икән. Алар шулай ук берникадәр көч белән бер-берсенә тартылачаклар. Һәм бу тартылу көче шундый сан белән билгеләнә. Һәм менә шушы сан безнең гравитация даимиен тәшкил итә. Димәк. Галәмдә булган барлык җисемнәр дигән үзара тартыла икән аңладык. Ләкин бу нәрсә өчен барлыкка килә соң? Мисал өчен, чагыштыру өчен китергә була электростатика фәненнән кулон көчен дигән көчне. Пространствода корылмалы җисемне урнаштырсак, ул пространствога электр кыры барлыкка китерә. Аны рәсемдә уклар белән күрсәтәләр. Һәм шушы электр кырына башка бер төрле корылманы без урнаштырсак, шушы электр кыры хисабына алар бер-берсенә тартылалар, яисә этеләләр. Һәм шушы тартылу көчен исәпләү формуласын сез шулай бердә күрә аласыз. Игътибар иткән булсагыз, бу формула бер-берсенә чыннан да охшаш. Кулон көче шулай ук аңлатырга була булай дип. Теләсә кайсы ике корылмалы җисем, аларның корылмаларына туры пропорциональ бәйлелектә һәм алар арасындагы ераклыкның квадратына кире пропорциональ бәйлелектә билгеле бер көч белән бер-берсенә тартылалар. Димәк, шушы пространствода барлыкка килгән кыр хисабына алар кулон көче белән бер-берсенә тартылалар. Кулон көчендә төп рольне җисемнәрнең корылмалары үтәсә, гравитация көчендә шул ук рольне дип әйтергә була, җисемнәрнең массалары үти. Ләкин әле бу безгә бу көчнең тәэсир итешенең нәрсәдән килеп чыкканын аңларга мөмкинлек бирми. Җисемнең массасы бар, масса булганда ул нәрсә тарата? Хакыйкатьтә әйтергә кирәк, бу массага ия булган җисемнең пространство һәм вакыт киңлеген берникадәр кәкрәйтү аркасында килеп чыга. Моннан безнең барлыкка килә гравитацион дулкын, гравитацион кыр дигән төшенчәләр. Дөресен генә әйткәндә, бу төшенчәләр бүгенге көндә берникадәр өйрәнелгән булса да, аларның аңлатмалары шактый чуар һәм аны гади сүз белән генә, ике сүз белән генә әйтергә мөмкин түгел. Димәк, бүгенге көндә без гравитацион тәэсир итгән көчнең нәрсә өчен барлыкка килгәнен
аңлата алабыз, ләкин бу аңлату бик авыр. Моның өчен кем ул? Теория относительности. Чагыштырмалылык теориясе. Эйнштейнның чагыштырмалылык теориясеннән башлап, әле 2016 елда гына ачылган гравитацион дулкын кебек төшенчәләрнең иң менә төбенә төшенеп аларны өйрәнергә кирәк. Бу дөресен әйткәндә кызык та түгел, һәм бу бик авыр да. Шулай да без бу көчнең нәрсәдән барлыкка килгәнен белмәсәк тә, Ньютон тәкъдим иткән формуланы кулланып, дәсә кайсы ике җисемнең үзара нинди көч белән тәэсир итешкәнен шундый исәпләп чыгара алабыз. Ягъни аның нәрсәдән килеп чыкканын белмәсәк тә, аның нинди нәтиҗә биргәнен белә алабыз. Һәм шушы гыйлемгә нигезләнеп, без бүгенге көндә күккә космик корабльләр, спутниклар һәм башка төрле җисемнәрне җибәрү мөмкинлегенә ирешкәнбез. Так. Так. Ие. Димәк, алда карап үткән мисалларда бу G санының аңлатканда мин әйткән идем, 1 килограмм булган ике җисемне 1 метр ераклыкта урнаштырсак, ул бик кичкенә булган көч белән тәэсир итә. Алар бер-берсенә тартылалар, мәсәлән, кичкенә көч белән. Җәмгыятьтә шундай әйтем бар бит. Кемнең акчасы күбрәк, шуңа күбрәк тартылалар дип, шулай бит. Гравитация төшенчәсенә килгәндә, бу булайрак яңгырый. Кайсы җисемнең массасы зуррак, без шуңа күбрәк тартылабыз. Моның ачык мисалы булып безнең җиргә тартылуыбыз тора. Безне һәммәбезне шул исәптән өстәлне, безнең телефоннарыбызны, китапларны җиргә тартучы көч ул шулай гравитация көченнән барлыкка килә, ләкин аны җайлырак булсын өчен дип әйтим инде, гравитация көче дип атамыйлар, аны авырлык көче дип атыйлар. Моны исәпләгәндә без нинди саннар кулланабыз? Билгеле ки, без җир белән тартылабыз икән, җирнең массасы бар, безнең массабыз бар. Һәм шушы ике массаны без бу формулага урнаштырабыз. M1 булсын ул җирнең массасы. Масса җир. Без җирдән нинди ераклыкта урнашабыз? Ул ераклык җирнең радиусына тигез. Дөресрәк әйткәндә, ул гадәттә безнең җирнең өслегеннән нинди дә булса биеклектә була карап, җирнең радиусы белән безнең биеклегебезнең суммасына тигез. Ләкин безнең җир өстеннән күпме биеклектә торуыбызны җирнең радиусы белән чагыштырсак, бу сан гаять кичкенә, шулай бит. Шуңа күрә гадәттә бу көчне исәпләгәндә безнең биеклекне исәпкә алмыйлар, бары тик җирнең радиусын гына куялар. Һәм шушы формулага игътибар итсәгез, мәсәлән, без исәпләргә телибез ди, урындыкны җиргә нинди көч белән тартылуы. Без бу формулага урындыкның массасын куячакбыз. Әгәр дә мин үземнең тартылуымны исәпләргә теләсәм, шушы формулага мин куячакмын үземнең массамны. Игътибар итегез, һәрбер төрле җисемнең массасын исәпләгәндә, без бу формулада бары тик бер санны гына үзгәртәбез. Ул менә бу сан. Шуңа күрә билгеле булганча безнең җирнең массасы, җирнең радиусы ул гаять зур саннар, шулай бит. Шуңа күрә һәрбер җисемнең җир шарына тартылу көчен исәпләгәндә, шушы зур саннарны тапкырлап бүлеп яңа баштан исәпләп тормас өчен, менә бу 3 санны алдан исәпләп куярга кирәк. Шундый хитрыш дип әйтик. Һәм бу безгә бирә бик кызыклы сан. Кайда язып соң? Менә бу кирәк түгел. Гравитация даимият, җирнең массасы һәм җирнең радиусы на тигез булган саннарны бу формулага урнаштырсак, безнең җиргә тартылу көчебез мондай формулага әйләнә. Ягъни без массасы билгеле булган теләсә кайсы җисемнең җиргә нинди көч белән тартылуын исәпләп чыгарга теләсәк, бары тик аның массасын 9,8 дигән санга тапкырларга гына кирәк.
бу шулай ук килеп чыга гравитацион тәсир бүтән дөнья тартылу законы формуласыннан. Аны исәпләгәндә гадәттә алар 10 дип тәгән. 10 исәпләргә җайлар булсын өчен. Шушы урында аңлатып китәсем килә масса һәм авырлык төшенчәләренең аермасын. Без гадәттә үзебезнең тормышта спортсменнар арасында күбрәк очрый ул ярышларга әзерләнгән вакытта авырлык куабыз диләр, ягъни вес куабыз дибез. Һәм вес төшенчәсен масса төшенчәсеннән аермаганда кебек. Физикада масса килограммнарда исәпләнелә. Үзебезнең тормышыбызда менә шушы максатларда авырлык һәм вес төшенчәләрен кулланган вакытта без шулай ук әңгәмәдәшебезгә җавап биреп, үзебезнең авырлыгыбыз анда 50 кг, 80 кг дигән җаваплар бирәбез. Ләкин бу ничек әйтим, фәнни яктан караганда дөрес түгел. Шуннан да гадәти шартларда безнең авырлыгыбыз безнең массага гына бәйле. Ләкин фәндә кайвакыт барлыкка килә шундый мәсьәләләр, ике җисем, аларның массалары тигез булса да, берсенең авырлыгы зуррак, берсенең авырлыгы әзрәк булырга мөмкин. Ягъни, менә аласыз 2 10 килограммлык гер. Без аны гадәти тормышта күтәрәбез икән, икесе бер төрле бит инде, шулаймы? Хәзер күз алдыбызга китерик, бер 10 килограммлык геребез безнең зур күләмдә, икенче 10 килограммлык геребез кичкенә күләмдә. Әгәр дә без шушы 2 гер белән авылга кайтып, елгага шунда суга керәбез икән, су эчендә без туячакбыз. Зур күләмле герне безгә күтәрү җиңелрәк булачак. Ягъни, суга кергән карап, герләрнең массасы үзгәрәме? Юк бит, әйеме? Алар икесе дә 10 кг, бусы да 10 кг булып кала бирә. Ләкин аларның авырлыклары үзгәрә. Шуңа күрә, гадәти тормышта без масса һәм авырлык төшенчәләренә бер үк төрле карасак тагын, әгәр дә без бу мәсьәләгә фәнни яктан киләбез икән, авырлыгым 80 кг дисәм, сез инде бер чиләк авырлык, бер чиләк суның авырлыгы моның кадәр, 80 кг авырлык моның кадәр. Бу төшенчәләрне бер кадәр чагыштырып, сез билгеле нәтиҗәләргә килә аласыз. Шуңа күрә аралашуны җайлаштыру максатыннан дип әйтергә була. Гадәти тормышта масса һәм авырлык төшенчәләрен аермасак та була. Ләкин фәнни күзлектән караганда әйтеп киттем, бу төшенчәләрне бутау, ягъни аера белмәү, бу бик зур хата була. Әйтеп киткән суга керү мисалына килгәндә, без икенчесенә суга салабыз икән. Суга салабыз икән. Суга салабыз икән. Су ягыннан бу җисемнәргә берникадәр көч тәэсир итәчәк. Бу көчне фәндә атыйлар Архимед көче дип. Аның формуласын сезгә язсам да була инде, язмасам да була инде. Формула булайрак. F тигез була. V һәм ρ. ρ ул сыйыклыкның тыгызлыгы, V ул җисемнең күләме. Ягъни сез суга никадәр зуррак күләмле җисемне салсагыз, я суга гына түгел, теләсә кайсы сыйыклыкка, ул сезгә шул кадәр зуррак көч белән ул җисемне үскә таба күтәрәчәк. Һәм бу атала Архимед көче дип. Так, танысы турында сөйләргә теләгәнмен сезгә. Архимед көче, Архимед көче, Архимед көче. Ие. Димәк, авырлык белән масса төшенчәсенең аермасы нәрсәдә? Масса ул безнең табигатыбызны чагылдыручы зурлык. Без кайда гына барсак та, суга керсәк тә, анда төрле хәрәкәтләр ясасак та, 80 килограммлы кеше шул 80 килограммлы кеше булып кала бирә инде. Әгәр дә ул үзенең массасын үзгәртергә теләсә, ул диета тота, спорт белән шөгыльләнә һәм башка төрле эшләр башкарып, үзенең массасын үзгәртергә мөмкин. Авырлык ул безнең
табигатыбызны, нәрсәдән торганыбызны чагылдыручы түгел, күбрәк безнең башка җисемнәргә, башка тирәлекләргә ничек тәэсир итүебезне чагылдыручы зурлык. Мәсәлән, мин җиргә басып торам. Минем массам бар. Һәм минем авырлыгым ул идәнгә нинди көч белән тәэсир итүемә бәйле. Гадәти шартларда бу көч минем массама гына бәйле. Әгәр дә бу бүлмәгә хәзер су тутырып куябыз икән, минем массам шул килеш кала бирсә дәгән, минем җиргә ясаган тәэсирем ул кичерәячәк. Һәм бу менә шушыннан килеп чыга масса һәм авырлык төшенчәләренең аермасы. Шуңа күрә берәүләр бит инде үзенең авырлыгын белергә теләгәндә үлчәүгә лифтка чыгып басмый, шулай бит. Үзебезнең фатирыбызда анда бернәрсә селкенми, суда юк. Шуңа күрә тыныч обстановкада үзебезнең авырлыгыбызны үлчибез. Бу шулай ук ничек әйтим? Үлчәү безнең массабызны үлчәми, авырлыкны үлчәй. Менә без билгеле авырлык белән үлчәүгә тәэсир итәбез. Шушы авырлык хисабына аның пружиналары кысыла һәм билгеле бер ничек әйтим, исәп системалары аша үлчәү безгә шушы авырлыкка тиң булган массаны күрсәтә. Авырлык тагын кайчан үзгәрүе мөмкин? Моның өчен суга керергә кирәк түгел. Бу авырлык үзгәрү күренеше була хәтта лифтта хәрәкәт иткәндә дә. Менә сезнең ихтибар иткәнегез бармы? Беренче катка лифтта керәсен дәгән, фатир үзенең кат номерына басасың дәгән, хәрәкәт башланган вакытта үзеңне берникадәр авыр хис итәсең. Булган бармы шундый хис юкмы? Шуннан соң лифт хәрәкәт итә, даими тизлек белән хәрәкәт итә башлагач, бу хис бетә. Соң менеп җитәс дәгән, өстә лифт туктаган вакытта сез үзегезне җиңел хис итәсез. Шулай бит? Менә хәрәкәт башланган вакытта да, хәрәкәт тәмамланган вакытта да сезнең массагыз шул ук сонда булып кала бирә, ләкин сезнең авырлыгыгыз үзгәрә. Шул хәл күзәтелә лифт белән өстән аска төшкәндә дә. Сез фатирыгыздан чыгып лифтка керәсез дәгән, беренче катның номерына баскач, лифт аска хәрәкәт итә башлаган вакытта сез яңадан җиңеллек хис итәсез. Ягъни сезнең авырлык кими. Шуннан соң даими тизлек белән барган вакытта сезнең авырлыгыгыз гадәттәгечә була һәм аска төшеп лифт именно туктаган вакытта гына сез яңадан авырлык хис итәсез. Игътибар итегез, бу хәрәкәт вакытында авырлык үзгәрү күзәтелә, бары тик тизлек үзгәргән вакытта гына. Бу тизлек үзгәрү башкача атала тизләнеш дип. Тизләнеш физикада А хәрефе белән билгеләнә. Һәм шушы тизләнеш хисабына сез үзегезнең тизлегегезне үзгәрткән вакытта үзегезнең авырлыгыгызны да үзгәртәсез. Ләкин бу эшли вертикаль тизлек турында сүз барса гына. Ләкин сез ягъни сез вертикаль хәрәкәттә үзегезнең тизлегегезне үзгәрткән очракта гына сезнең авырлыгыгыз үзгәрә. Горизонталь юнәлештә хәрәкәт иткән вакытта сез машина белән тизлек җыйган вакытта яисә туктаган вакытта сезнең авырлыгыгыз үзгәрми. Димәк, шул. Аңлашылды. Авырлык һәм масса төшенчәләренең ничек аерылганын аңладык. Шулай бит? Хәзер кем кайсы философлар әйткәндә, вернемся к нашим баранам дип әйтә. Бөтен дөнья тартылу кешенә әйләнеп кайтыйк. Сезнең уйлаганыгыз бармы? Күптә миллионлаган, яисә бәлки аннан да күбрәктер, әллә ничәшәр тонна массалы безнең ясалма яшеннәр ишеп йөри, шулай бит? Алар бик авыр булса да җиргә егылып төшми. Бу ни өчен шулай була икән? Уйлаганыгыз бармы бу турыда, юкмы? Менә бу кызыклы хәлнең асылы әйләнә буенча хәрәкәткә бәйле икән. Җисем әйләнә буенча хәрәкәт иткәндә аның тизлеге әйләнәгә урынма буенча юнәлгән. Бу була безнең тизлек векторы. Әйләнә буенча хәрәкәт иткән һәр җисемгә шушы тизлек векторына перпендикуляр көч тәэсир итә икән. Көч. Бу көч безне әйләнәдән еракка алып атырга тырыша. Сез моны тоясыз, балаларның әйләнә торган карусельләр бар.
Bu karuselle eğlenmeniz var mı? Bunday ortasına esasıyla bulayın. Bu karuselle bir kota eğlengen vakitte kişini alıp atırga tırışar. Eğlengeniniz var mı? Yok mu şulay? Bu kış ne isepleme formülası bunda yani. Takım geliyor. Massa kvadrat evet. Yani eylene bu işe hareket etkende bizim massamızga hem de eğlengende dizligimizin kvadratına doğru proporsiyonel şol vakitte bizim eylene radyusuna kiri proporsiyonel güç bilen biz bu eyleneden çıkıp giderge tırışabız. Mana şulay күзәтергә була машинада хәрәкәт иткәндә. Сезнең кайсылары рульдә йөри? Күптәре. Нә сез машина белән барганда зур тизлек белән килеп кисәк бурылышка кирсәгез, машинаны бая катага алып барырга торган мөмкин шулай бит. Бу шулай күзәтелә менә шушы көч тәэсире нәтиҗәсендә. Ягъни сез бурылышка кергәндә шулай eylene bu işe hareket etəsiz. Bu eylenenin var şulay yok, bayadır üzəgi, hamanın var radyosu, hem sizin maşına bilen hareket etkende ulaşaq tizliğiniz. Şuna göre zor tizlik bilen hareket etkende baradik sizin tizliğiniz zor iken bu güçünü işleytir için buruluş radyosunda soraytıra gerek. Eğer de sizin tizliğiniz zor olsa tizligi zor bolsa, buruluşun radyosu da zor bolsa, bu sanlarning çağıştırması kichkina bo'lacak. Şuna göre bu kuch degen artık zor bo'lmayacak. Ya'ni siz buruluşga şol tizlik bilan motorga buruluşga kirsangiz, bir narsa bo'lmayacak. Evet bo'lacak başta. Şuşu kuch yordam etadi bizga ko'pdagi jismlarni tutib turadigan deb aytayman. Göz aldığınızdan getiririz, eğer de bu eylenenin ortasında jir şarı olsa nasıl olur? Jir şarı. Jir şarının üstünden bulgan her cisimge gittik, gravitasiya güçü tesir eder. Bu güç yönelgen jirge taban. F güçü. Bu güçünü biz hesaplıyoruz Newton takdim etken formül boyunca. Jirning massası bu cisimning massasi R qo'shilib H kvadrat. Bu ishroqda R yerning radiosi ham H bizning yer shimning yer ustidan nindi buyuklikda harakat etuvi. Demak, cisimga ta'sirida birinchi kuch gravitatsiya kuchi. Bu kuch bizning cisimni yerga tortadi. Ham biz o'ylaymiz, o'sha kuch ta'sirida bizning yershimlar yerga yig'ilib chiqishga tegishli. Lekin onun eylene bo'ylab harakat etuvi orqasida shul vaqtda anga ta'sir etadi bu kuch. Ana centробежная сила deb ataladi. Tatarcha tarjimasini bilmayman. O kuch yonalgan bu yoqqa ataladi. Tortuv kuchi yonalgan bu yoqqa ataladi. Agarda bu ikki kuch o'zaro tegiz bo'lsa, jism yig'ilib tushmaydi. Eğer de biz cisimge artık zor tizlik versek, o tiz hareket etuvi ortasında anam bu kişi yerge tortulu kişinden zo'roqlar ham o'xshaylar yerdan yirag'aya hamda cheksizlikka ketarga mumkin. Ya ise bu anın hareket etuvi tizligi bir kichkina bo'lsa, anın bu tizligi kichkina bo'ladi. Sizga tushungan formulani massa kvadrat bo'lingan R. Harakat etuvi tizligi kichkina bo'lsa, ana yerga tortuv kuchi bek zo'r bo'ladi. Ham shu kuch natijasida u yerga yig'ilib tushishga tegish bo'ladi. Shunga ko'ra yasalma yashinlarni ko'kka bergan vaqtda 400 km buyuklikda shilarlar odatda, chunki bu buyuklikda havoning qorshiligi bek kichkina bo'ladi. Shunga ko'ra bizning shilarlarda kichkina bo'ladi. Ham shu 300 kilometr buyuklikda harakat etganda bizning jismlar yaqincha 7,9 km
7,9 километр секунд. Секунд, сағат түгел. 7,9 километр секунд тизлек белән хәрәкәт итәргә тиешләр. Я бары тик шушы тизлек белән хәрәкәт иткәндә әлбәттә ул биеклек үзгәргәнгә карап берникадәр үзгәрергә мөмкин. Биеклек кичерәйгән саен сезнең бу тизлек артачак һәм биеклек зурайган саен сезгә әзрәк тизлек кирәк иярченне бу биеклектә тотып торыр өчен. Һәм шушы тизлек белән генә билгеле биеклектә хәрәкәт иткән очракта гына безнең ясалма иярченнәребез җир тирәле хәрәкәт итәчәк һәм дә егылып төшмәячәк. Игътибар итегез. 1660 елларда Ньютон тарафыннан тәкъдим ителгән закон кешелеккә күпме алгарышларга ирешергә ярдәм иткән. Шуның белән бүген минем сезгә сөйләргә теләгән мәгълүматым тәмам. Сорауларыгыз булса, бирегез. Аңларга тырышам.